Инде бүгенге җомга хөтбәсендә Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең бер сөекле пәйгамбәре һәм илчесе һәм кызганычка каршы күп кенә кешеләр шушы пәйгамбәр һәм шушы илче хакында төрле бәхәстә булганнар. Һәм төрле бәхәстә торалар бүгенге көнгә кадәр. Ул Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең зур пәйгамбәре, биш бөек олуг пәйгамбәрләрнең берсе булган Гыйса алейһиссәлам хакында бераз гына сөйләп китәсе килә. Инде хөрмәтле җәмәгать, Гыйса пәйгамбәр хакында урысча инде аны Иисус була, Төрле кешеләр төрле нәрсә сөйлиләр. Һәм кешеләр Гыйса пәйгамбәр хакында төрле фиркаларга бүленеп беткәннәр. Бер төркем кешеләр әйтә, Гыйсаны ул Аллаһ диеп. Икенче бер төркем әйтә, ул Аллаһның улы диеп. Өченче бер төркем әйтә, ул өч иләһнең берсе диеп, ягъни Троицаның берсе диеп. Ә дүртенче бер төркем әйтә, ул бөтенләй булмаган диеп, булган булса да ул бер ялганчы шарлатан диеп. Һәм бу мәсьәләдә бары тик мусульманнар гына алтын урталыкта һәм хаклыкта, ул да булса Гыйса алейһиссәлам Аллаһу субхану ва тәгаләнең сөекле колы һәм олуг бер пәйгамбәре. Аллаһ субхану ва тәгаләнең мугъҗизасы һәм ул Аллаһ Тәгаләнең улы да түгел, Иләһи сыйфатларга булган әйе, иләһ тә түгел, ул гади бер кеше. Ләкин башка кешеләрдән аерылып тора, ул үзенең илчелеге белән, ул үзенең пәйгамбәрлеге белән һәм Аллаһ субхану ва тааля аңа биргән төрле могҗизалары белән. Коръәни Кәримдә Гыйса алейһиссәлам хакында бик күп урыннарда әйтелә. Уйлап кына карар өчен Мухаммад дигән сүз, Мухаммад исеме Коръәни Кәримдә дүрт урында әйтелә. Гыйсә дигән исем 25 урында әйтелә. Ибн Мәрьям, ягъни Мәрьямнең улы дигән сүз тагын күпме урыннарда әйтелә Коръәни Кәримдә. Мәсих ибн Мәрьям дигән сүз тагын бик күп урыннарда Коръәни Кәримдә әйтелә. Һәм дә шулай Коръәни Кәримдә Аллаһ субхану ва тааля бер сүрәне Мәрьям дип атый. Ягъни Гыйса алейһиссәламнең әнисе дип. Әнисенең исеме белән һәм дә бу шулай ук күрсәтә, аның әнисе Мәрьям никадәр дәрәҗәле һәм Аллаһ субхану ва Аллаһу субхану ва тааляның никадәр сөекле колы икәнлеге хакында. Мәрьям хакында да Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә бик күп урыннарда әйтә. Хәтта аның никадәр гыйффәтле, никадәр тәкъвалы, никадәр күркәм һәм Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучы хатын-кыз икәнлеген бәян итә. Шулай ук Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм дә Мәрьям хакында галәмнәрдә иң хәерле булган дүрт хатын-кыз бар ди. Шуларның берсе Мәрьям бин Имран ди, ягъни Мәрьям Гыйса алейһиссәламнең әнисе. Һәм Мәрьям сүрәсендә Раббыбыз Аллаһ субхану ва тәгалә Гыйса алейһиссәламнең шушы дөньяга ни рәвешле килгәнен бәян итә. Аллаһ субхану ва тәгалә әйтә: "Вазкур фил китаби Мәрьяма из интабазат мин әһлиһа маканан шәркия." Син, эй Мухаммад, ошбу китапта Мәрьям кыйссасын зикр ит. Ягъни Мәрьям хакында сөйлә. Бер вакыт ул гаиләсеннән китеп, көнчыгышка таба юл тота. Ягъни, фаттахазат мин дунихим хиҗаба. Һәм аны күрмәсеннәр өчен ул пәрдә кора. Ягъни шушы урында гаиләсеннән бераз читкә китеп, әй Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыр өчен, Аллаһ Субхану ва Тәгаләне искә төшерер өчен, ул көнчыгышка таба юл тота. Һәм шул вакыт фәәрсәлнә иләйһә рухана фәтәмәссәлә ләһә бәшәрән сәвия. Шул вакыт Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, без аңа үзебезнең илчебезне җибәрдек, ди. Рухны, ягъни Җәбраил алейһиссәламне Мәрьям янына җибәрәләр. Ә Мәрьям бу вакытта яшь кенә бер хатын-кыз була. Фәтәмәссәлә ләһә бәшәрән сәвия һәм шушы Җәбраил фәрештә аның каршында матур булган, чибәр булган, көчле булган егет формасында килеп баса. Мәрьям үзенең гаиләсеннән, туганнарыннан читтә Аның каршында чибәр, көчле булган егет басып тора. Ә гөнаһ кылыр өчен бернинди киртә дә юк. Ләкин Мәрьям үзенең гыйффәтлеген саклый, үзенең иманын саклый, үзенең динен саклап, зинадан ерак булыр өчен иң беренче Аллаһ Тәгаләне искә төшерә. Калат инни а'уду биррахмани минка ин кунта тақия. Һәм ул әйтә, мин Рахман булган Раббыма сыгынамын. Әгәр дә тәкъвалардан булсаң, минем яныма якын да килмә, ди. Шунда Җәбраил фәрештә, шушы яшь егет сурәтендә булган Җәбраил фәрештә әйтә, Кала иннама ана расулу раббики. Мин синең Раббыңның илчесе, ди. Ягъни мин начар ният белән килүче түгел. Мин синең Раббыңның илчесе. Ли ахаба лаки гуламан закия. Һәм мин килдем синең яныңа, сиңа пак булган, гөнаһлардан чиста булган малай бүләк итәргә. Мәрьям бик аптырый. Һәм куркуга кала. Һәм аптырап, гаҗәпләнеп ул сорый: "Калат анна якуну ли гулам ва лам ямсасни башару ва лам аку багия?" Ул әйтә: "Ничек инде минем малаем булсын? Ничек инде минем улым булсын? Миңа бит ирнең кагылганы да юк, ди. Ягъни бер ир-атның да миңа кагылганы юк. Һәм мин зина кылучы фахишәләрдән, бозык хатын-кызлардан булмадым, ди. Һәм шунда Аллаһының илчесе Җәбраил фәрештә әйтә: "Кала казалика кала раббук. Хуа алайя хайин." Шулай итеп синең Раббың әйтте. Ул минем өчен җиңел. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля өчен ул җиңел. Ва линаҗалаху аятан линнаси ва рахматан минна ва кана амран мaqдия. Һәм без аны, шушы баланы, әй, кешеләр өчен мугъҗиза итәбез ди. Һәм рәхмәт итәбез кешеләр өчен, рәхмәт итеп бирәбез ди. Ва кана амран мaqдия. Һәм бу эш инде хәл ителгән ди. Фахамалатху фантабадат бихи маканан касия. Һәм Мәрьям балага уза. Балага уза да үзенең туганнарыннан, ягъни шушы оялып, ул читкә таба ерак җиргә китә. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Һәм аның шушы бала тоту, бала тапкан вакытта авыр булган мизгелләр, тотлыклар, схватка, урысча әйткәндә. Ул шушы хәлдә бер пальма агачы янына баса. Гаиләсеннән, туганнарыннан читтә. Әйе. Аның янында бернинди, беркем дә, бернинди ярдәмче юк. Һәм ул бер пальма янына килеп баса да һәм әйтә: "Эй, әгәр дә мин үлеп онытылган булсам иде", ди. Әйе, үлеп, үлеп онытылган булсамчы, ягъни хәзер мин шушы баланы тапсам, ничек кавемемә кайтырмын, аларга нәрсә диеп әйтермен, алар миңа нинди күз белән карарлар, алар миңа нәрсә әйтерләр, һәм башкасы, һәм башкасы дип борчылып, ул шундый сүзләр әйтә. Әмма дә ләкин Җәбраил фәрештә аны тынычландыра һәм әйтә, Фәнадәһа мин тахтиһа, аның астыннан Җәбраил фәрештә Кайбер тәфсирләрдә килә, Гыйса алейһиссәлам үзе дип, ягъни корсаганда Аллаһу алям, әйтә, борчылма һәм кайгырма дип. Аллаһ субхану ва тааля синең астыңда бәреп торган чишмә кылды дип. Һәм шушы пальма агачын селкет, пальма агачын селкет һәм аннан сиңа өлгергән финиклар килеп төшер дип. Бу Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең рәхмәтеннән. Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең мугъҗизасыннан. Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзенең сөекле бәндәләрен беркайчан да калдырмый. Әйе, шушы хатын-кыз Мәрьям көче, көче булмаган, авыр вакытта, бала тапкан вакытта, янында иптәшләре, танышлары, яраткан якын кешеләре берсе дә юк. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә аңа шушы авыр моментта, шушы авыр вакытта чыгу юлын күрсәтә. Әй, астыннан чишмә бәреп чыга, чишмә бирә. Һәм пальма агачын селкет, ул сиңа әй, өлгергән финиклар төшерер ди. Әгәр дә пальма агачын көчле, куәтле булган ир-ат селкетеп караса да, аннан бернинди финик тә төшмәячәк. Ләкин бу Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең могҗизасыннан шушы зәгыйфь, көчсез булган бала тапкан хатын-кыз пальма агачын селкетә һәм аның өстенә, аның янына өлгергән финик җимешләре төшә. Һәм аңа әйтелә, Факули вашраби ва карри айна. Син аша һәм эч һәм шатлан. Шушы улың булуы белән шатлан. Фә имма тараинна минәл бәшәри әһдән факули инни назарту лиррахмани сауман фәлән укәллимәл яумә инсия. Әгәр дә сиңа берәр кеше килсә, яисә сине берәр кеше күрсә, син әйт, мин Рахман булган, ягъни үземнең Раббыма нәзер иттем, бүген беркем белән дә сөйләшмәскә. Чөнки элеккеге шәригатьләрдә булган шундый гамәл гыйбадәт, алар башкалар белән сөйләшмәс өчен нәзер итә торган булганнар. Әйе. Һәм беркем белән дә ул көндә сөйләшми торган булганнар. Фәатат бихи каумаха тахмилу. Мәрьям Гыйса алейһиссәламны тапкач, шул баланы күтәреп, үзенең кауменә килә. Элеккеге вакытта, әйе, бигрәк тә ул вакытларда атасыз бала табу ул шуның кадәр куркыныч, шуның кадәр гаҗәеп, әйе, шуның кадәр начар нәрсә итеп каралган. Кызганыч бүгенге көндә әйе, атасыз бала табу ул гадәти нәрсәгә әверелде. Кешеләрнең имансыз булуы сәбәпле, кешеләрнең гыйффәтлелек дигән нәрсәне онытуы сәбәпле, кешеләрнең менә шушы динсезлек сәбәпле, әдәп, әхлак дигән сыйфатлар югалу сәбәпле бүгенге көндә атасыз бала табып алып кайту бернинди хурлык та түгел, бернинди начар гамәл итеп тә каралмый. Бу безнең фитрабызның зәгыйфьләнүе, бу сәламәт акылның бозылуы, бу диннән һәм иманнан ерак булуны күрсәтә. Ә Мәрьям шушы баланы күтәреп кайткач, аның кауме әйтә: "Калу я Мәрьяму лакад җи'ти шәй'ән фария." Эй Мәрьям, син бик начар нәрсә белән килдең, ди. Ягъни шушы гамәлең синең бик начар, ди. Я ухта Харуна, Ма кана абуки имра'a сауин ва ма канат уммуки багия. Я Харунның кыз кардәше, синең бит әтиең начар кешеләрдән булмады. Һәм синең бит әниең фахишәче, фахишә һәм зиначылардан булмады. Һәм Мәрьям аларга бер сүз дә әйтми. Фа ашарат иләйһи. Ул бары тик шушы балага төртеп кенә күрсәтә. Калу, кәйфә нукәллиму мән кана фил мәһди сабия. Шушы балага төртеп күрсәткәч, аның кавымы аптырый һәм гаҗәпләнә. Һәм инде син нәрсә безне мыскыл итәсеңме? Бездән көләсеңме? Ничек инде шушы бишектә ятучы без яңа туган сабай бала белән сөйләшик ди. Һәм Аллаһ субхану ва тааля Гыйса алейһиссәламгә Тагын бер могҗиза бирә, ул бишектә үк кешеләр белән сөйләшә башлый. Һәм аның кавымы менә шушы сүзләрне әйткәннән соң, Гыйса алейһиссәлам әйтә, Калә инни Абдуллаһ, иң беренче сүзе, мин Аллаһның колы. Әйе, Аллаһның улы да түгел. Мин иләһ дә түгел. Мин Аллаһның колы. Аллаһның колы ди. Әтәниел китабе, ул миңа китап бирде. Вә җәаләни нәбийя, һәм ул мине пәйгамбәрләрдән кылды, диде. Вә җәаләни мубаракан әйнәмә кунту, вә аусани бис-салати вәз-закати ма думту хәйя. Һәм ул мине кайда гына булсам да мубарак кылды, бәрәкәтле кылды. Һәм миңа исән булган чагында намаз укуны һәм зәкят бирүне фарыз кылды, диде. Ва барран бивалидати ва лам яҗ'ални җаббаран шакия. Һәм әниемә карата игелекле булуны әмер итте. Һәм ул мине явыз булган, начар булган, әй, бәгырьсез булган кешеләрдән кылмады ди. Вассаламу алейя яума вулидту ва яума амуту ва яума убасу хайя. Һәм миңа сәлам булсын мин туган көндә. Һәм миңа сәлам булсын мин үләчәк көндә. Һәм миңа сәлам булсын, мин яңадан кубарылачак көндә, дип, Гыйса алейһиссәлам шулай җавап бирә. Зәлика Гыйса ибн Мәрьям. Менә ул ул Гыйса Мәрьям улы. Каулул хакки аллази фихи ямтарун. Менә бу сүз ул хак. Ягъни Аллаһ субхану ва тааляның әйткән менә шушы сүзе ул хак. Әмма дә ләкин бу сүздә бик күп кеше бәхәскә керә. Бу сүздә бик күп кеше киресен әйтә һәм каршы чыга. Мә кана лиллаһи ай яттахиза мин валад. Әй, Аллаһ субхану ва таалагә бала алу кирәк булмады. Әй, Субхана, ул бу кимчелектән пак. Иза када амран фа иннама якулу лаху кун фаякун. Әгәр дә ул берәр нәрсәне теләсә, ул аңа бары тик бул дип әйтә һәм ул буладыр ди. Ва инналлаһа рабби ва раббукум фа'будуh. Һәм Айса алейһиссәлам үзенең кавеменә, үзенә иярүчеләргә һәм барча кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтә. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә ул минем Раббым һәм ул сезнең Раббыгыз. һәм аңа гына гыйбадәт кылыгыз, ди. Һаза сиратун мустаким. Һәм менә шушы ул туры юл, ди. Әйе. Шушы ул туры юл. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә бер. Аның улы юк. Ул тумады һәм ул тудырмады. Иса алейһиссәлам ул Аллаһ Тәгаләнең сөекле колы һәм пәйгамбәре һәм илчесе булды. Аллаһ Субхану ва Тәгалә бул дип әйтә икән берәр нәрсәгә, ул була. Шуңа күрә бик күп урыннарда Аллаһ Тәгалә Иса алейһиссәлам хакында бәян итә. Аңлата, әй, аны без ничек барлыкка китердек? Без Адам алейһиссәламны әтисез һәм әнисез барлыкка китердек. Ә Иса алейһиссәламның әле әнисе бар. Ничек инде Аллаһ субхану ва тааля әтисез һәм әнисез Адам алейһиссәламны барлыкка китерә алган кебек, ул әлбәттә Иса алейһиссәламны да атасы шушы дөньяга бар итә ала. Бу Аллаһ субхану ва тааляның кодрәтеннән һәм көченнән килә торган нәрсә. Һәм моның бернинди гаҗәеп нәрсәсе дә юктыр. Аллаһ өчен бөтен нәрсә дә мөмкин. Фахталафал ахзабу мин бәйнихим. Һәм кешеләр төрле төркемнәргә бүленеп, үзара төрле фиркаларга бүленделәр һәм ихтилафларга керделәр, ди. Фавайлул лилләзина кафару мин мәшһәди яумин азим. Һәм кафир булучылар өчен кыямәт көнендә кайгы һәм хәсрәт булсын. Әсмиа бихим ва абсир яума яътунана. Безнең көнгә кыямәт көнендә алар безнең каршыбызга килеп баскач, бик яхшы ишетәчәкләр һәм бик яхшы күрәчәкләр, Ләкин залимун аль-яума фи далалин мубин. Ләкин золым итүчеләр бүгенге көндә ачыктан-ачык адашудадыр, ди. Менә, хөрмәтле җәмәгать, безнең динебез Гыйса алейһиссәлам хакында нинди бәян итә. Ачыктан-ачык аңлата Аллаһ субхану ва тәгалә шушы Гыйса алейһиссәламнең ул Аллаһ Тәгалә дә түгел икәнлеген. Ул илаһи сыйфатларга ия булган икәнлеген, әйе, ия түгел икәнлеген аңлата. Аллаһ субхану ва тәгалә бул дип әйтә һәм ул була. Һәм дә кем дә кем Гыйса алейһиссәламне Аллаһ Тәгаләнең улы дип әйтә икән, һәм кем дә кем Гыйса алейһиссәламне илаһи сыйфатларга ия дип әйтә икән, һәм дә кем дә кем Гыйса алейһиссәламне өч илаһның берсе дип әйтә икән, Раббыбыз Аллаһ субхану ва тәгалә Андый кешеләр турында имансызлар дип атый. Әй, имансызлык дигән нәрсә бу, хөрмәтле җәмәгать. Шуңа күрә Гыйса алейһиссәлам турында без үзебез дә белергә тиешбез. Әй, туганнарыбыз, якыннарыбызны шушы Гыйса алейһиссәламнең Аллаһ Тәгаләнең сөекле колы һәм илчесе икәнлеген аңлатырга һәм белгертергә тиешбез. Хәтта Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәни Кәримдә бик күп урыннарда әйе, Гыйса алейһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең улы дип әйтүчеләрне тәнкыйтьли. Хәтта бер Кәһәф сүрәсендә, Таһа сүрәсендә ялгышмасам, Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, җирләр һәм күк, күкләр ди, ярылыр дәрәҗәгә җитә ди. Кешеләр Аллаһ Тәгаләнең улы дип, улы бар дип әйтү сәбәпле. Ягъни никадәр куркыныч, никадәр олуг, яман, бохтан сүз икән ул, Аллаһ Тәгаләнең улы бар дип әйтү. Яисә Аллаһ Тәгалә үзенә ул алган дип әйтү, хәтта җирләр һәм күкләр ярылыр дәрәҗәгә җитә ди ошбу сүздән, хөрмәтле җәмәгать. Шулай ук Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, "Ва ла тәкулу саласа". Әйе, өч дип әйтмәгез Аллаһ Тәгаләне. Ва ла тәкулу саласа, өч дип әйтмәгез Аллаһ Тәгаләне. Интаху хайрун лакум. Сез юкка чыксагыз, ул сезнең өчен хәерлерәк булыр өчен, диде. Ул Аллаһ Тәгалә бер, субхана, барча кимчелекләрдән дә пак һәм аңа ул алу, әйе, бала алу килешә торган гамәлләрдән түгел, килешә торган нәрсәләрдән түгел дип Раббыбыз Аллаһ субхана ва Тәгалә бәян итә. Әлбәттә инде Гыйса алейһиссәламнең кыйссасы моның белән генә чикләнми. Гыйса алейһиссәламгә Раббыбыз Аллаһ субхана ва Тәгалә бик күп могҗизалар бирә. Шулар арасыннан ул сукыр кешеләрне күзле итә торган була, йөрми торган кешеләрне йөри торган итә торган була, тәннәре авырый торганнарның тәннәренә шифа бирә торган була, дәвалый торган була, әйе, үлгән кешеләрне хәтта терелтә торган була. Балчыктан кош ясап, шушы кошка өрсәң, ул кошка җан кереп, ул очып китә торган була. Әмма дә ләкин ул боларны үзе үк аңлата ничек эшләгәнен. Илля илля әйяша, ягъни би изни Рабби дип, Аллаһ Тәгаләнең теләге белән генә мин шушылай эшли алам ди. Үземнең көчем, куәтем белән дә түгел. Үземнең илаһилек сыйфатлары белән дә түгел. Әйе, мин гади Аллаһ Тәгаләнең колы, Аллаһ Тәгаләнең илчесе, пәйгамбәре һәм Аллаһ Тәгалә миңа шушы могҗизаларны биргән. Һәм мин кешеләрне терелтсәм дә, күзләрне күз, сукырларны күзле итсәм дә, әй, авыруларны дәваласам да, болар барысы да бары тик Аллаһ Тәгаләнең теләге белән, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән генә дип бәян итә. Инде Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне хакыйкый мусульманнардан кылып, әй, Аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелучылардан булсын һәм Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә барчаларыбызга да хәерле гыйлемнәр насыйп итеп, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылучылардан булсын. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә пәйгамбәрләрнең хакларын биреп, әйе, аларны бетереп тә ташламыйча, аларга артык кирәкмәгән олуг дәрәҗәләр, ягъни илаһилек сыйфатлары да бирмәүчеләрдән кылсын, ягъни безне менә шул алтын урталыкта булучылардан кылырга насыйп итсен. Ва кулу каули хаза ва астагфируллаһ ли ва лакум. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әлбәттә инде тагын бер нәрсәне әйтеп үтәсе килә Гайса алейхиссәламнең хакында, Гайса алейхиссәлам хакында. Ул да булса, шушы христиан насаралар әйтә, Гыйсә ул Аллаһ Тәгаләнең улы дип, яисә ул иләһ дип, һәм шулай ук ул э, тәрегә кадаклап куелып, шулай җәзалап үтерелгән дип. Моның кыйссасы исламда ничек аңлатыла? Гыйсә алейхиссәлам үзенә инанган кешеләр белән, әйе, аларга Аллаһ Тәгалә турында сөйли. Аларга Аллаһ Тәгаләнең берлеген аңлата. Аларга ширк кылуның никадәр куркыныч икәнлеген әйтә. Хәтта Гайсә алейһиссәлам әйтә, кемдә кем Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылса, аңа җәннәт харам булыр ди. Харам булыр ди аңа җәннәт. Аның урыны мәңгелек җәһәннәм булыр ди. Һәм көннәрдән бер көнне Гайсә алейһиссәламне үтерер өчен, әйе, имансыз кешеләр аны куа башлый. Ул үзенә ияргән кешеләр белән качып китә шушы явызлардан. Һәм бер йортка, бер йортка кергәч, Гыйса алейһиссәлам инде бер риваятьтә әйтелә, ул әйтә, үзенә шушы иман китергән, әйе, аңа ышанган, Аллаһтан Алланы бер дип таныган кешеләргә әйтә, кайсыгызның җәннәткә керәсе килә дип, һәм бер яшь егет чыгып баса да, Аллаһ субхану ва тааля аңа Гыйса алейһиссәламның рәвешен бирә дә, һәм ул теге явыз кешеләр янына чыгып, аны алар үтерәләр, җәзалыйлар, тәрегә асып кагып, шулай җәзалап үтерәләр. Икенче бер риваятьтә китерелә, шул явыз кешеләрнең берсе үзе Гыйса алейһиссәлам һәм аның кардәшләре янына килеп керә һәм Аллаһ субхану ва тааля Гыйса алейһиссәламны үзенә күтәрә һәм ул Гыйса алейһиссәламны күрмичә, тапмыйча кире борылып чыккан вакытта Аллаһ Тааля аңа Гыйса алейһиссәламның рәвешен бирә һәм ул кешене тәрегә асып, җәзалап үтерә. Гыйса алейһиссәлам тәрегә асылмады. Гыйса алейһиссәламны Раббыбыз Аллаһ Тәгалә саклып, саклап күтәрде. Һәм ул кыямәт сәгате алдыннан төшәчәк. Һәм кыямәт сәгате алдыннан Гыйса алейһиссәлам шушы дөньяга төшкәннән соң гаделлек һәм тигезлек урнаштырылачак. Һәм бөтен христианнар мусульман булып ислам кабул итәчәкләр, чөнки аңлаячаклар алар Гыйсаның Аллаһ Тәгаләнең улы түгел, ә Аллаһ Тәгаләнең колы икәнлеген аңлаячаклар. Бу Гыйса алейһиссәламнең муҗизасы. Һәм дә инде кыямәт көндә кубарылганнан соң Аллаһ субхану ва тәгалә Гыйса пәйгамбәргә әйтер: "Ва из кала Аллаһу я Иса ибн Марьям" Һәм әйтер Аллаһ: "Эй Гыйса ибн Марьям, Гыйса Мәрьям улы, ә анта культа линнаси иттахизуни ва уммия илахайни мин дуниллах?" Ә син әйттеңме кешеләргә, минем, мине һәм минем әниемне Аллаһы Тәгаләдән тыш илаһ итеп сайлап куегыз дип. Ягъни Аллаһ дип. Син әйттеңме кешеләргә дип. Кала субханак. Иса алейһиссалам әйтер, син барча кимчелекләрдән пак. Ма якуну ли ан акула ма лайса ли бихаккин. Миңа мондый сүзне әйтү ул хак түгел. Әйе. Синең исемеңә ялган боһтан кылу ул минем авызымнан чыга торган нәрсә түгел. Ин кунту культуху факад алимтә. Әгәр дә мин андый сүз әйткән булсам, син моны белер идең. Тәгъләму ма фи нәфси, син минем нәфсемдә нәрсә булганын беләсең. Ва ла а'ламу ма фи нәфсик, һәм мин синең нәфсеңдә нәрсә булганын белмим. Иннәкә анта алламул гуюб, син яшерен эшләрне белүчедер. Ма культу ләһум илля ма амартани бихи. Мин аларга бары тик син миңа нәрсә әйтергә боердың, шуны гына әйттем ди. Ани убудуллаһа рабби ва раббакум. Гыйбадәт кылынсыннар минем Раббыма һәм сезнең үзегезнең Раббыгызга. Ва кунту алейхим шаһидан ма думту фихим. Һәм мин аларга менә шушы шаһидлек китереп тордым. Әй, алар каршында булган вакытта, ягъни Гыйса алейһиссәламны Аллаһ Тәгалә күтәргәнче, ул әйтмәде, мин синең, мин Аллаһның улы, мин иләһ һәм башкасы дип. Һәм фәләммә таваффайтани кунта антар ракиба алейһим. Һәм син мине, әйе, вафат кылганнан соң, яисә үзеңне күтәргәннән соң, син аларга үзе үзең күзәтүче булдың. Ва анта аля кулли шәйин шәһид. Һәм син бөтен нәрсәне белеп торучы икәнлеген, бөтен нәрсәне белеп һәм күреп торасың дип Гыйса алейһиссәлам Аллаһ Тәгалә әйтте. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тәгалә мисал да китерде. Әйе, карагыз Гыйса белән Мәрьямгә ди. Алар икесе дә ашыйлар, икесе дә эчәләр. Әгәр дә алар иләһ Аллаһ булсалар, алар бит ашамаслар иде. Алар эчмәсләр иде. Ашаган һәм эчкән кеше булсын ул, нәрсә булсын, ул бәдрәфкә йөри. Ничек инде ул Аллаһ Тәгалә иләһ сыйфатлары булган кеше? Әйе. Ничек инде ул ашасын, ничек инде ул эчсен, ничек инде ул бәдрәфкә йөрсен? Димәк, бу бөтенесе дә күрсәтә, Мәрьям дә илаһи сыйфатларга ия түгел, Гыйса алейһиссәлам да илаһи сыйфатларга тиеш түгел. Алар икесе дә Аллаһ Тәгаләнең сөекле колларыдыр. Аллаһ Субхану ва Тәгалә бер, ул тумады, ул тудырмады, аның тиңдәшендә беркем дә булмады һәм аның кебек беркем дә булмады.